بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nasıl torunlarına taraf gittik imkansız mı bulan bulan? Nereden bulan? Uzgan yolu biz sizin bilen söylegan ilk narsa turunda dindarlık turunda şunday mı? Hatırlıyorsunuz. Narsa buldu endi o dindarlık? Narsa buldu? Kim bilen? Ya? Narsa o dindarlık? Sağ olun. Ne diye misallar var? Sağ olun, narsa o dindarlık? Mana tushib xotin qizlardan so'rasam aytib berarlar, masalan ishga ketib kerak qilay. Ha? Ular aytadilar, ular sevgilar. Çünkü ular keladilar, ular o'qiydilar, ular o'rganadilar, ular biladilar, ular yil sayin keladilar bunda o'qiydilar. Ular yil o'qiydilar, qilay. Ni uchun biz javob bera olmaymiz? Chunki bizga bir narsa kerak bo'ldi. Biz kelamiz, shu jumg'aga rizo keldik, tingladik da hazratni aytib ketdik, bitdi. Shunday. Kitoblar o'qimaymiz. Qur'onni ochib qo'yaylik, Alloh Rabbimiz narsa aytgan ekanida oyatning ma'nosi ustida o'ylanmaymiz, fikrlanmaymiz, shunday. Bizda yerlarda qizg'anishki, mana bizni shunday xatobizda, bizda progress yo'q. Xotin qizlar ular har vaqt oldi. Ular ko'p biladi, ularga ko'p kerak. Hal bo'lurga tegish, endi aksincha biz erkaklar dinimizni yaxshi etib o'rganirga, bilirga tegishmiz. Şuaymi yo'qmi? Men aytdim, islom ol namoz g'ina, jumg'a g'ina tugul, oshga boru g'ina tugul, ul turmush, ul ilm, ul Qur'on, mana bir dunyo. Qur'on ul bir dunyo. Kirasingda shumasin. Undan chiqib bo'lmay bir shumsangiz, bu bir baxt. Biz qizg'anishki, biz oz bilangina qanoat bo'lamiz. Qo'y durust bo'ladi. Biz islom dinining yarti protsentini tutamiz sizlar bilan. Qo'y. Yarti protsent. Anasin shular bo'ladi aytamiz. Biz ilm yo'q, ne yo'q. Ni beni kukariku shlaydi. Anası balalarımızın da şulanağız. Вот, narsadır bilmey, вот, narsadır kıyık-mıyık işli. Çünkü alarını da şulay, ne dedi, kıyık-mıyık yerlerinde de kim kayıplı, biz kayıplı. Çünkü bayalarını terbiyelerken biz özümüzü terbiyeli almıyoruz. Özümüzü özgürte almıyoruz.
Үзгәрергә теләмибез дә әле. Шундый нәрсәләр бар. Узган җомгада гына сөйләдек. Инде мин белмим, нәрсә өчен без сөйләйбез анда? Нәрсәгә кирәк менә? Нәрсәгә кирәк микән ул менә? Имам, хатип ни өчен менә монда сөйли? Максаты нәрсәдән шул? Хикмәт нәрсәдә? Хикмәт булырга тиеш бит инде, шулай бит. Имам хатип менә ярты сәгать яки 40 минут халыкка сөйли нәрсәдер турында. Шулай бит. Нәрсәгә кирәк ул сөйләү? Ул савабы эшли яхшы, менә тыңлаучылар эшли. Нишләргә тиеш? Ярар, ул анда чыкты, сөйләде, савап алды, китте. Всё, язылды иншалла. Кыямәт көне әҗерен күрәчәк. Халык имам бит, бер генә, шулай бит. Халык менә монда утыра, аста һәм өстә ничә? 300-400 кеше, шулай бит, бәлки күрәктер, Аллаһу а'лам. Халык нәрсә эшләргә тиеш? Менә без ни өчен киләбез монда? Тыңлыйбыз мәчетләргә килеп, имамнарны тыңлыйбыз. Нәрсәгә утырабыз, тыңлыйбыз. Максат нинди? Менә сезнең максатыгыз нинди? Мин сездән конкрет сорыйм. Менә сез яшь кеше киләсез. Ни өчен килдегез монда, әйтегез? Гыйлем алырга. Ул гыйлемне ярат тыңладыгыз да кулланасызмы соң? Әле өйгә кайтып җиткәнче онытасызмы? Тырышасыз. Яхшы. Мәсәлән, мисал китерә аласызмы? Нинди файдалы әйбер өйрәндегез сез? Менә бу хутбәләрне тыңлап. Нинди файдалы әйбер? Бер мисал китерсәгез, нәрсәне белдегез? Яхшы, менә кеше мисал китерә алды, әлхәмдүлилләх. Ярар, яхшы. Кем тагын инде мисал китерә ала? Сез нинди файда аласыз? Азат бабай. Менә кайтып әбиегезгә өйрәтеп сөйлисезме соң монда? Менә хәзрәт сөйләде, шундай әйбер. Әлхәмдүлилләх. Ягъни бу җомга менә шушы чарасына, менә шушы гыйбадәткә ул җиңел генә карарга кирәк түгел. Килдем, тыңладым, киттем дә шулай кирәк кебек. Шулай ничек менә без мәсәлән кибеткә йөрибез, шулай бит. Кибеткә бер көнне барабыз, әйберләр пакет алып кайтабыз да, икенче көнне без оныттык. Кичә нәрсә алдым фәлән, алай булырга тиеш түгел. Яни гади әйбер генә әйбергә кебек карарга кирәк түгел бу мәсьәләгә, аңлыйсыз әйбер. Монда кирәк килергә ниндидер бер файда алыр өчен. Файда алыр өчен үзебезгә дә һәм кемнәр өчен дә? Гаилә өчен, гаилә өчен. Иншалла. Әмма әйтәм, мин шундый менә тенденцияны күрәм әйбит. Сөйлисең, аңлатасың. Ноль. Менә җәмгыятьтәге, халыктагы проблемаларны сөйләгән буласың, шулай. Җәмгыять, менә шундый хәл бар, аны чишәргә кирәк. Әмма ул чишелми абсолютно. Шуңа күрә онытмас өчен үзебез белән блокнот йөртсәк, карале, мин шундай әйберне белдем әле, язып аласың да, өйгә кайтып бер ачып, нишлисең? Укыйсың яки аның белән ул тема турында гаилә белән дә гәпләшергә була, шулай. Кайбер галимнәр беләсезме, шундай практикалары булган алар хәтта уйларны гына түгел, менә көне буена бер тәүлек эчендә кылган ниндидер хаталарын да язып барганнар, беләсезме?
фиксировать итеп. Яхшы эшләрен дә язып барганнар блокнотларына менә. Шулай кәгазь битенә монда. Язып барганнар шулай яхшы эшләрен, һәм начар эшләрен. Булай бит инде. Онтылып китәсең дә ниндидер кәшәкелек эшлисең мәсәлән. Шулай бит. Эшләр инде без бөтенебездә. Һәм аннан соң көн ахырында алар ачканнар да шул кәгазь битен. Һәм үзләренә нәрсә анализ биргәннәр. Кырале. Менә шулай бит минем хәлем. Менә бер көнне 24 сәгатьнең хәле менә шуны. Нәтиҗәсе менә шул. Шулай бит. Әйбәтме? Әйбәт тәҗрибәме, юкмы? Һә? Әйтәм бит көне буена. Менә без бу гамәл дәфтәрләрен күрмибез. Әгәр дә күрсә идек, шулай бит. Без сезнең белән булай елмаеп йөрмәс идек, шулай бит дөнья йөзе буенча йөреп. Телевизорлар карап йөрмәс идек шул, шулай бит. Көне буе телефонга текәлеп утырмас идек. Нәрсә анда миңа WhatsApp'та, анда Instagram'da язганнар микән дип, шулай бит. Ама Аллаһ Раббыбыз Субханаһу ва Тааля нәрсә эшләде? Яшерде фәрештәләрне дә, җиннәрне дә, гамәл дәфтәрләрен дә яшерде. Ни өчен? Ул безне менә шулай ялгызыбызны гына калдырды. Без йөрибез, иркен йөрибез. Тегеләр булар. Кешегә Аллаһ Раббыбыз акыл бирде һәм кеше инде үз акылын, үз нәрсәсен, вакытын үзенчә, үзе ничек итеп тели, шулай итеп тә куллана. Шулай бит. Һәм без бу дөньяга карап күрәбез. Кем кая, кайсы юнәлеш буенча бара. Әмма әйтәм бит, җәмәгать, без иртә, без алдан барырга тиеш һәрвакыт. Шулай. Без белергә тиеш. Шуңа күрә дин белән, гыйлем белән кызыгырга кирәк. Өйрәнергә кирәк. Менә мин хәтерлим, Али Сөләйман хәзрәт эшләгәндә шулай бит. Шундый бер гадәт бар иде безнең. Менә өйлә намазы ул җомга гына түгел, менә ул без хәзерге көндә җомга намаз алдыннан гына ярты сәгать сөйләйбез, шулай. Элекке вакытта һәр өйлә намазы алдыннан ярты сәгать ниндидер дә дәрес уку бара иде. Хәтерлисезме монда көннәр? Һәр юл юк. Юк. Бездән тора. Әйе. Чөнки кирәкми бер кемгә дә. Кемгә кирәк? Кемгә кирәк кул күтәрәбез? Кем тели яңартканны? Менә безгә килә иделәр, әйтә иделәр башка мәчетләрдән. Менә бөтен Чаллы буенча сезнең мәчеттәге андый гадәт бар. Кара ничек яхшы икән дип, шулай бит. Монда сира уза идек, шулай Пәйгамбәрбез алейһиссалам тарихы. Фикхны уза идек. Нәрсәләрендә тагын. Гамәлләр буенча анда нинди гамәлләр бар? Фарызлар, нинди була, анда йөзләгән узып карый идек, анда сөннәтләр, нәфилә гамәлләр, нәрсәләр бик кызык иде.
Şöyle düşman tavukta işte dediğiniz gibi. Yani imam dedi ki hani ufak bir şey. Iya. Mana bu masala meni shu. Shunga ko'ra jamoat aytaylik, mana bugungi kundan biz er kishilar bo'larak o'zimizni aytaylik o'zgartira boshladik, emas? Masalan, narsa taqdim etam. Mana bunda tinglab o'tirg'ina tugul, 7 soat bo'yina, shundaymi? Nidir foydali ayber chiqarishga kerak, ya'ni natija chiqarishga kerak oxirdan. Chunki shundoqda aytam, bu kishi, u kishining shunday sifati bor, bir ayberga uyrana, egallashib o'tadi, shundaymi? Tingladi ketdi, olay bo'lmasin endi, shundaymi? Shunga ko'ra natija chiqarishga kerak o'zimizga, chunki ko'p narsalar to'g'risida so'ylaymiz, shundaymi? Hamda o'zgaruvning ma'nida masalan tahajjud turunda so'z bo'ldi, masalan aytaylik, atnaga bir kun bo'lsa da tahajjud namozin o'qiylik deb o'zimizga bugungi kundan bir so'z berdik, emas? Masalan, atna kish bo'ladimi shu, ya'ni mana shu tunlar. Четверг kunni, tunlar, ya'ni juma kunni bo'laymi? Shulay bizning ne bo'yicha. Bizninkida oqshomdan vaqt kerak. Yaxshi, o'zimizga so'z berabizmi? Bugungi kundan boshlaymizmi? Juma kunni tahajjudga turuvni boshlaymizmi shu odatni? Ha? Ikki ham yuzni o'qiymiz o'zimizga. Shunga ko'ra har juma kunni aytamiz, mana shu odatni boshlaylik. Undan so'ng aqlni hatto inshaalloh ko'paytirib ishlaymiz. Har vaqt bir narsadan ozdan boshlarga kerak. Chunki bir yo'li ko'pdan boshlasang, kishilarga narsa og'ir bo'larga mumkin, shunday. Yaraymi? Kim qo'shilar o'sha aksiyaga? Har juma o'qiy boshlaymiz, ya'mi? Okey? Все bo'ldi, alhamdulillah. Kelasi haftada inshaalloh mana shu vaqtda uchrashamiz sizning bilan ham. Nishlaymiz? Qo'l ko'taramiz tag'in inshaalloh. Kim o'qidi, kim narsada, kim o'qimadi, buni nechik bor esga tushiramiz, ya'mi inshaalloh. Yaxshi. Ha? Selashuni ay. Bilmayman deb, au. Ishlaydi, bilmayman. Uni burg'a kerak deganda. Men bilmayman, mana u gil o'zgarib turganda mana narsadir. Hali. Ay. Ha. Ya. Gil narsadir nastroykada mana o'zgarib turgani bilmayman. Nidir hikmati bor ay. Qo'shoqda mana bulay aytasың, eshitilib tura, shunday butun nega masjidga. Qo'shoqda bulay aytsang da eshitilmaydi. Shunga ko'ra narsani biz nida fikrga keldik, shulay bit o'zi bizga nida ay yaxshi anladim, rahmat. Aha. Siz aytingiz, agarda eshitilmasa nitsa biz nitamiz, qaraymiz, rahmat. Shunga ko'ra biz bugungi kundan boshlaymiz shunday g'adatni, aytamiz, o'z ustimizda ishlov g'adatning tajribasini boshlaymiz. Bu tahajjud namozini har juma kuni ishlaymiz, tahajjud namozi o'qiymiz. Четвергdan пятницаga toba shu tunda endi anglashiladi. Shu tunda inshaalloh. Vaqtin bir ay 12lardan so'ng, soat 1da turib tabla 2da mana shu vaqtlarda ham inshaalloh. Ya'ni yuqlab olasizda, undan so'ng turasizda tunla budilnikni qo'yib soat 12da, 1da, ay soat 1da ham turib o'qiysiz. 2dan da ham üstten ko'proq rakaat o'qiysiz inshaalloh biiznillohi taala. Yuqlab olib ay. Anning tartibi shu, yuqlab olirga kerak ay. Shul, yaxshi. Yaxshi. Aytaylik, bir necha hadis qarab ketdik Allohning yordami bilan inshaalloh.
Ana shunday hadis keltirам. Anas radhiyallohu anhu aytadi, mana shunday bir halni tasvirlay. Sahabalarning eng yaratgan kishisi edi kimdi? Rasululloh alayhissalatu vassalam. Eng yaxshi kishilar edi. Ya'ni ular uni yarataydilar, hurmat etaydilar. Ilm olaydilar, ya'ni tinglaydilar. Xabarni har kunni bo'lmasa-da, ammo vaqt kundan xabar kelaydi, vahiy Allohdan. Alloh Rabbimizdan vahiy kelaydi. Nindidir ma'lumot, informatsiya kelaydi. Nindidir masala to'g'risida, shulay. Ham albatta agarda anglab qarasak, biz u vaqtdagi yashagan kishilarni, shulay. Bo'lgani bor, qo'y bir sahabalar nindidir qiyiq amal qilsalar, Alloh haqida Allohdan oyat kelaydi, shulay. Adi hallar bo'lgani bor. Shunga ko'ra mana shunday bir o'zinchalikda bor edi, ya'ni ham albatta ko'p oyatlar butun musulmonlar haqida edi. Nindidir Allohning, Rabbimizning amrlari ham boshqa nilari. Hamda eng yaratgan kishisi edi xalqni unda Rasululloh alayhissalatu vassalam. Ham ul kelib kirgach, ul kelgachdi kishilardi bosmaydilar. Qo'y bir masalan xalqlarda bor shunday odat. Masalan, bugungi kunda u Kavkazdagina qolgandir endi. Bo'lmaga yoki bir majlisga uli yoshdagi kishi kelib kirsa, xalq nishli yoshlar nishli oyog'ura narsada bosa, shunday. Ammo sahabalar bosmaydilar. Chunki ular bilaydilar, Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam ul odatni yaratmaydi, ya'ni. Ne uchun ekan? Takabbürlik yo'q edi. Ammo shuning bilan da ko'rsataydi, endi sizning kibik g'adi kishi, ya'ni aslida shulay bit. G'adi kishi biz bilamiz, Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam har vaqt ko'proq kimlar bilan aralasha edi? G'adi xalq bilan. G'adi xalq u vaqtda ko'pchiligi kim edi? Yorlilar, miskinlar, faqirlar, ular bilan aralasha edi. Ya'ni mana jamiyatda bo'lina bir necha turkum kishilarga shulay bit. Masalan, bor kishilar ularga rahat aralashirga g'adi kishilar bilan, g'adi xalq bilan masalan, shulay ishlarga rahat. Bor kishilar ularga g'adi xalq bilan ishlov, aralashuv qiziq tugul. Ular tirishалар kimlar bilan aralashirga, muomala qilirga. Xalq kishilar bilan, obro'li kishilar bilan, boy kishilar bilan. Shulay bit. Bu narsadan turami ekan, nechga o'ylaysiz? Nega shulay ekan? Masalan, bugungi kunda shunday tendensiya bor. Ko'pmi sening tanishlaringda xalq kishilar bor, bu yerda nindidir начальниклар, shun xatli prestijni deb aytaymisan, endi bormi bunday tendensiya? Bor, bilmayman, men buning bilan tanishmayman, balki biran endi hal alay-bulay kelib chiqsa, biran endi masalani shishirga keragi shig'ir deb foydasi bo'lar deyman-da. Bu yoqdan ayib, prinsipi bo'lar ishlarga. Ammo lekin agarda kishi qo'y bir kishilar bor bu shunday shu nechik deb atarga, aytirga. Yalag'aylanib berilarmisan, buni nechik deb aytayman? Tuzatdingiz, yolg'ishsam. Mana shunday sifat u motor tugul, shulay bit. Chunki kishining, musulmonning albatta bir yuzigina bo'lirga tegishaning. Biz 200lardan tugul, shulay bit. Bir yuzi. Mana nechik etib, masalan, men sizni mana bunda siz kelasiz bilan ham nechik siz meni ko'rasiz, nechik meni bilasiz. Men shulayda nendey foyda? Uyda da men shunday. O'zimning xotin bilan, o'zining bolalari bilan ham qo'yag'ana borsam-da, men shunday, nechik bilasiz, meni mana shunday. Ya'ni butunni bizda shulay bo'lirga tegish, shulay bit. Musulmon kishisining maskasi yo'q aning. Uni bir yuzi, bitta. Mana shunday yo'q. Ya yaxshi ekan, yaxshi endi.
Начар булса инде, начар менә шундый. Шуңа күрә Расулуллаһ алейһиссалату вассалам ни диде? Гади иде. Ул ярата иде гади халык белән аралашырга. Чөнки ул менә әйтим инде бүгенге көндә безнең әйтик инде бай кешеләр дә бик аз түгел, шулай бит хәлле кешеләр дә. Әйтик инде бөтенләй мискеннәр, фәкыйрьләр юк дип әйтерлектер инде, шулай бит. Ничә уйлыйсыз? Шын мохтаҗ менә кулларын күтәрерлек андый кешеләр юк бит инде, шулаймы? Күпчелек кешеләр урта хәллә. Рәсәйдә, мәсәлән, Рәсәйне алсак, урта хәллә, шулаймы? Урта хәллә нәрсә дигәнне аңлата? Кешенең бер зарплатасы бар, кеше эшли, заводтамы, фабрикадамы. Һәм ул үзенә дә, үзен дә, гаиләсен дә, ягъни ашата ала дигән сүз. Расулуллаһ алейһиссалам вакытында иде. Күп кешеләр иде, кемнәр? Мохтаҗлар. Хәтта ул үзе дә мохтаҗ иде, шулай бит. Аның турында сахабалар радиллаһу анһум әйтәләр, айлар буена ушак якмаганнар, теге кайнар ризык пешерергә, беләсезме? Без сезнең белән берничә көн шулпа нәрсә токмач ашамасак, шулпа эчмәсәк, ашказаны нитә башлый, борчыла башлый, шулай, авыр була башлый безгә. Чәй эчмәсәк берничә көн үзебезнең наркоман икәнебезне аңлыйбыз, шулай. Мәтә армиядә кайышны кысалар бит, ашыйсы килсә, солдатлар теге. Чынлап та ашыйсы килми башлый, анда хикмәт бар. Ныграк кысасың да теге кайышны. Ашыйсы килми башлый. Шуның кебек тә аларда да шундый тәҗрибә булган. Чөнки юк, булмаган. Ул менә без бүгенге көндә гаҗәпләнеп утырабыз. Ничек инде теге 20 ничәнче елларда, әйбет 90 гасырның 20нче елларында монда ачлык булган бит. Идел буенда бик нык ачлык булган, Башкортстан якларында ачлык булган. Ничек инде менә шушы җирдә урманнар бар безнең, җәй буена гөмбәне җыйда киптереп бит инде. Анда ауга йөр, ярамылтыгың булмаса инде берәү ук ясарга була бит инде, шулай бит теге ук җиңел генә бит инде теге авыр нәрсәсе юнда аны. Шул берән инде хайванны, кошны атырга була бездә бит барыбер дә бар. Буланнар, пушилар бар хәзер дә аны гел юлда аны бәреп торалар. Белмим шул. Гарәпләрдә бетерәм инде бит. Гарәпләрдә анда Гарәбстан җирендә кем хаҗга барган биредә беләсез яхшы, шулай анда таш бар, анда таш. Ташны ашап булмый. Ташны ашап булмый. Шуңа күрә дә менә шундый хәлләр булган, бик авыр булган. Көненә бер финик ашасаң, ул вакытта шулай бит, су эчсәң яхшы булган. Әле кыюлар да кайберсен акчага гына ала торган булганнар, сатып ала торган булганнар. Беләсез, суны да. Анда булай да су юк. Булган суны да әле сатканнар да җин яһудилар ниләр, шулай бит. Шуңа күрә менә шундый хәлләр булган җәмәгать. Ярый, вакытыбыз да биткән дә инде. Алхамдулиллаһ раббил. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة مصيلة إلى دار السلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيدنا الأيام، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام، خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الإمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، أيها الناس أوصيكم بالتقوى الله عز وجل ونفسي أول بالتقوى الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Barcha maqtovlarыбыз bizlarni yurtdan bar qilib, tarbiyalab turgan va barcha alamlarning Rabbisi bo'lgan Alloh subhanahu va taolaga bo'lsa edi va ko'ngil turlarimizdan chiqqan salovat shariflarimiz oxir payg'ambarimiz, suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga va uning oila ahillarına va sahabalarına borib erishsa edi. Endi bizning Mavlid oyimiz davom etadi. Shu hikmatdan payg'ambarimiz turunda söylashuvni davom etamiz. Bugun endi payg'ambarimizning sallallohu alayhi vasallamning qiymati turunda bir necha so'z söylashib ketamiz. Iymon kalimasining birinchi ulushi la ilaha illalloh, ya'ni Allohdan boshqa ibodat qilishga loyiq zot yo'q bo'lsa, ikkinchi ulushi Muhammad Rasululloh, ya'ni Muhammad onun elchisi degan ulush. Bu so'zlarning ma'nosini anglagan kishi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga yetkirgan butun xabarga ishonirga ham onga yerga onun qo'shqanlari bo'yicha yasharga tegishli. Biz bu so'zlarni bulay g'ana aytmaymiz. Biz bu so'zlarga chin ko'ngildan ishongan holda aytamiz. Ham shunga ko'ra payg'ambarimizni da biz chin ixlos ko'ngildan hurmat etarga, ona yerga tegishlimiz. Alloh taolo Qur'on Karimda Nun surasi 4-oyatda aytadi: "A'udzu billahi minash-shaytonir-rojim. Bismillahir-rohmanir-rohim. Va innaka la'ala xuluqin azim." Ya'ni payg'ambarimizga atalib aytgan so'z durustlikda sen buyuk xuluqli deb aytadi Alloh subhanahu va taolo. Payg'ambarimiz buyuk xuluqli kishi edi. Ham endi Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam kishilarga Alloh taolaning birdan bir ibodatga loyiqli zot ekanligini anglatuv ham endi ularga ko'rkam xuluqni o'rgatuvchi bo'laroq ushbu yer yuzina jibarildi. Ham o'zi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytaydi, durustlikda men ko'rkam xuluqlarni tugallav uchun gina payg'ambar etib jibarildim. Ya'ni ko'rkam xuluqni tugallav. Bizning aytsak endi kishilarni adabga o'ratuv uchun, durust qo'llanish, durust сөйләшү uchun, bor narsalarni tugallav uchun payg'ambarimiz bizga bu dunyoga jibarildi. Anas bin Malik radhiyallohu anhu da aytadi, Alloh elchisi kishilarning eng ko'rkam xuluqlisi edi. Qarab ketsak payg'ambarimiz turunda bunday hadislarni ko'p keltirga bo'lar. Tag'in birsini keltirib ketasi kela. Onun xotini Safiya bintu Huyay aytaydi, men Allohning elchisidan da ko'rkamroq xuluqli kishini ko'rmadim deb. Shunga ko'ra endi biz payg'ambarimizni o'zimizga o'rnak etib olib, xulqimizni tuzatuv ustida ishlarga tegishmiz. Har birimiz bu bizning har birimizga qog'ila o'zimiz ustida ishlarga, o'zimiz tutishimiz ustida ishlarga. Bir vaqtni Sa'd bin Hisham Aysha radhiyallohu anhudan menga Allohning elchisining xulqi turida so'yla ala deb so'ragach, javob etib aytdi, Allohning elchisining xulqi uning Qur'on edi dedi. Ya'ni uning xulqi Qur'on. Bu har bir amalin Qur'on bilan boshqara edi. Qur'onda narsada bo'lsa tiyilgan ekan, ulardan tiyila edi, ruxsat etilgan ekan, ularni ishli edi. Ham endi shu hadisdan chiqib qarasak, Qur'on bilan nechik yasharga kerak ekanligini, nechik amal qilishga kerak ekanligini biz endi payg'ambarimizning turmush yo'lidan qarab o'rgana olamiz, qarab bila olamiz. U bizga o'rnak ko'rsatdi. U bizga o'rnak bo'lib turadi. Ham endi Qur'onni durust anglaysimiz kelsa,
Qur'an bilan dürüst kullanasыбыз килсә, безгә Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормыш юлында белергә кирәк. Чөнки әйткәнебезчә, Пәйгамбәребез һәрбер гамәлне Qur'an кушканнары буенча гына үтәде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең күркәм халкын без инде хатыннарына карата да яхшы мөнәсәбәтендә күрәбез. Һәм ул әйтә иде, сезнең иң хәерлегез хатынна иң яхшы мөнәсәбәттә булганы. Ә мин сезнең арада хатынга иң яхшы мөнәсәбәттә булучы дип әйтә иде. Шулай ук Пәйгамбәрбез турында хәбәр итәләр. Инде Пәйгамбәрбез хатыннарына күркәм холыклыгы мөнәсәбәт эндәшү белән генә, мөнәсәбәт белән генә шикләнмәй иде, ә гаиләдә, өйдә, йортта эшләү белән, хатыннарына булышуы белән дә шагыла иде. Әл-Әсвад бин Язид инде әйтә, бер вакытны мин Гайша радиллаһу анһадан Мөхәммәд алейһиссәлам өйгә кайткач нәрсә эшли иде дип сорадым. Ул хатынна булыша иде, әгәр дә намаз вакыты җитсә, торып намазын укый торган булды дип җавап кайтарды дип сөйләгән. Бу инде шулай ук безнең һәрберебезгә үрнәк. Без хатыннарыбызга иншаллаһ әзме күпме булышырга, тырышырга тиешлебез, әгәр дә инде мөмкинлегебез булса, җаебыз булган очракта. Һәм башка бер хадистә Гайша радиллаһу анһа әйтә, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм аяк киемен үзе төзәтә, киемен үзе тегә һәм башка ирләр кебек өйдә эшли иде. Монда инде Пәйгамбәрбезне һәр яклап күрәбез. Мин Пәйгамбәр, мин Аллаһның илчесе, мин моны эшләргә тиеш түгел дип утырмады. Ә инде үзе эшләде, үзе тырышты, хатыннарына да булышты, ирләр өчен дә эшләде, һәрберсен үзе эшләде. Һәм риваятләрдән, дип әйтик, хәбәрләрдән чыгып беләбез, шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм гаиләсе белән инде әзме күпме спорт белән дә шөгыльләнә иде. Һәм бер хадистә китерелә, Айша анабыз радиллаһу анһа әйтә, бер вакытны мин Аллаһның илчесе белән сәфәргә чыктым, ул чакта мин гәүдәгә бик үк таза булмаган яшь кыз идем. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм кешеләргә монда килегез дип әйтте һәм алар килделәр, соңыннан миңа эндәште, йөгерер өчен монда кил дип миңа эндәште диде. Һәм инде без йөгердек һәм мин аны уздым дип әйтә. Мин узганнан соң ул берни эндәшмәде һәм бер кавым вакыт узганнан соң инде ул вакытта мин әзрәк гәүдәгә дә тазарган вакыт иде ди. Яңадан кешеләрне җыйды, биргә килегез дип дәште һәм мине дә эндәште үз янына ди һәм тагын йөгерергә керештек ди. Бу юлы инде Пәйгамбәрбез мине узды һәм елмаеп әйтеп куйды, бу теге вакыт өчен иде дип әйтеп елмаеп куйды ди. Ягъни шаярып та ала торган гаете бар иде. Әмма дә ләкин Пәйгамбәрбезнең елмаюы инде аның елмайган вакытта уртадагы ике теше күренә иде дип инде хәбәр итәләр. Шулай ук Пәйгамбәрбез турында сөйләгәндә, аның холкы турында сөйләгәндә, аның кешеләргә карата, үзенең хатыннарына карата һәм хезмәтчеләренә карата да булган мөнәсәбәте турында әйтмичә булмый. Ул бер вакытта да хезмәтчеләренә дә, хатыннарына да тавыш күтәрмәде, мыскылламады һәм инде сүздә юк кул да күтәрмәде. Гайша радиллаһу анһа Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер вакытта да хезмәтчесенә һәм хатынына кул күтәрмәде. Шулай ук кулы белән бер нәрсәгә дә сукмый иде, бары тик Аллаһ юлында көрәшсә генә дошманнарга каршылык күрсәтте. Әгәр дә ул ике нәрсәнең берсен сайларга тиеш булса, гөнаһ булмаган очракта ул аларның җиңелрәген сайлый иде һәм ул нәрсә аның өчен иң сөйклесе булып чытлана иде диде. Менә бу өлешнә әзрәк тукталып китәсе килә. Безнең бүгенге көндә дә кайсы вакытта сайлау бар. Ике гамәлнең кайсында булса эшләргә. Димәк, Пәйгамбәребездән үрнәк итеп карасак, әгәр дә гөнаһ булмаган очракта без кайсын сайларга тиеш? Җиңелрәген сайларга тиеш. Аллаһ Тәгаләнең дә әйткәнен беләбез, мин сезнең динегезне җиңел кылдым диде бит Аллаһ Тәгалә, шулай бит. Шуңа күрә үзебезгә хәлне авырайтырга түгел, инде җиңелрәген эшләргә, әмма дә ләкин сүздә юк, әгәр дә икенчесе җиңелрәге гөнаһ, гамәл булмаса. Ә инде әгәр дә ди ул гамәл гөнаһ булса, Аллаһның илчесе ул гөнаһтан иң ерак булучы кеше иде, ул үзенә карата эшләнелгән начар
гамәл өчен үч алмый иде. Үзенә карата эшләнелгән начар гамәл өчен үч алмый иде. Монысы да Пәйгамбәребезнең күркәм бер холкы. Безгә дә зур үрнәк. Безгә берәр ни начарлык эшләсәләр нишлибез? Көннәр, төннәр йокламыйбыз. Ничек итеп аны урынына утыртырга микән, акылга китерергә микән дип төрле планнар корабыз. Корырга мөмкинбез инде, ярый. Ә Пәйгамбәребез үч алмый иде. Үзенә карата булган очракта аның турында онытайы, гафу итәе, үч алмый иде. Әмма дә ләкин кайсы очракта гына үч ала иде, әгәр дә бу кимсетү, бу мыскыллау, бу начарлык Аллаһы Тәгаләгә карата булган очракта гына. Аллаһы Тәгаләне Пәйгамбәребез кимсетергә ирек кылмады, мыскылларга ирек кылмады. Чөнки ул безнең бөек Раббыбыз. Үзебезгә карата булганда, әле без шундый ук кешеләр. Ансына түзәргә була чынлыкта да. Әмма дә ләкин безнең Раббыбыз Аллаһ Тәгалә. Ул безнең юктан бар кылучы, без аны мыскылларга ирек бирергә тиеш түгелбез. Бүгенге көндә дә кайсы бер вакытта шундый хәлләргә очрарга туры килә, Аллаһ Тәгалә турында төрле сүзләр әйтә башлыйлар. Бу вакытта син аңлатып карасаң, карыйсың, аңласа аңлый, аңламаса инде анда көлешеп, нитеп ул урында тормыйсың, я китеп барасың. Әмма дә ләкин инде анда көлешеп торырга ярамый. Аллаһ Тәгаләгә каршы сүз әйтелгән очракта. Инде иң хәерлесе төзәтергә. Матур итеп төзәтергә, инде үч алу дигәч тә инде Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен үч алу дигәч тә анда сугышып, талашып, кыйнашып ятырга түгел. Чөнки алай иткән очракта тагы мөселманнарга каршы нәрсә туачак? Мөселманнарга каршы нәфрәт туачак. Без үзебезгә карата, Пәйгамбәребезгә карата, Аллаһ Тәгаләгә карата нәфрәт уятырга тиеш түгел, киресенчә, инде мәхәббәт уятырга тиеш, соклану хисе уятырга тиешлебез. Әнәс бин Малик радиллаһу анһу булай дип әйтә: "Мин Аллаһ илчесе кулы шикелле йомшак, атлас һәм ефәк тукыма да тотмадым. Шулай ук мин Аллаһ илчесеннән килә торган кебек башка бер хуш исне дә тоймадым." Бу хуш ис дигәнгә барыбер да бер-ике сүз әйтмичә булдыра алмыйм. Пәйгамбәребездән килә торган хуш ис кебек. Аңкып торган, борынга бәрелеп тора торган ис дими, хуш ис ди. Тәмле ис. Бүгенге көндә дә безнең ислам майларыбыз бар, хуш ис бирә торган майларыбыз бар. Ул майларыбызны сөрткәндә Пәйгамбәребездән үрнәк итеп, җиңел итеп кенә, коенмыйча гына, матур итеп кенә сөртергә кирәк. Чөнки без мәчеткә җәмәгать кырына килгәндә кардәшләребез кырыйда басып тора. Әгәр дә синең аңкып торган искә сулый алмас дәрәҗә булса, бу яхшы түгел. Ул теге сарымсак ашап җәмәгать урынына барма дигән сүз шул инде кешене кыен хәлдә калдырмас өчен дигән сүз. Әгәр дә сарымсак, мин сарымсак ашамадым бит дип, ислам айның белән кыйнып килдең икән, бу инде сарымсак ашаудан да тегелерәк булып чыга. Кайсы бер вакытта хәтта азан әйтергә басасың, азан әйткәндә тын алып булмый. Ни өчен? Чөнки бер кардәш кайсы төрле вакытта төрлесе килә. Сибенәләр, хәтта зәһәрен сибәләр, һәм инде сулап булмый. Шуңа күрә бу да инде менә шушы очракта да без Пәйгамбәребездән үрнәк алырга тиеш. Хуш ис, тәмле ис. Шушы вакыт эчендә мин ди Пәйгамбәребезгә ди 10 ел хезмәт иттем һәм шушы вакыт эчендә ул миңа бер тапкыр да уф дип әйтмәде. Берәр эшләгән эшне эшләгәннән соң ни өчен аны эшләдең яки эшләмәгән өчен ник аны эшләмәдең дип әйтмәде дип хәбәр китерә Әнәс бин Малик. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям гади тормыш алып барды, ул кешеләр белән дөнья кууда ярышмады. Аллаһ Тәгалә аңа сайлау бирде. Патшалык белән пәйгамбәрлек итәсеңме? Патша булып зур дәрәҗәләр белән пәйгамбәрлек итәсеңме? Әмма яки инде гади пәйгамбәр буласыңмы? Аллаһ Тәгаләгә күп гыйбадәт кылучы пәйгамбәр буласыңмы дип сайлау бирде. Һәм пәйгамбәребез икенчесен сайлады. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылып, күп гыйбадәтләр кылып яши торган пәйгамбәрне сайлады. Әнәс бин Малик радиллаһу анһудан шулай ук риваят ителә. Бер вакыт мин Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям янына кирдем. Ул вакытта пальма ботакларыннан ясалган матраста ята һәм
аның баш астында пальма сүсләре тутырылган тиридән ясалган мендәр иде. Шул вакытны аның янына бер төркем сахабалар һәм Гомар бин Аль-Хаттаб радиллаһу анһу керде дип хәбәр итә. Аларның кергән күргәч Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм торып утырды. Шул вакытта Гомар радиллаһу анһу аның аркасында матрастан калган изне күреп елап җибәрде. Пәйгамбәрбез аңа: "Эй Гомар, син нишләп елыйсың?" дип сорагач, Аллаһ белән ант итәмен ки, мин синең Аллаһы Тәгалә каршында Фарсы һәм Рум патшасына караганда да хәерлерәк кеше икәнлегеңне белгәнгә күрә елыйм дип әйтте. Һәм алар ди дөнья ләззәтенә чумып яшиләр, ә син, я Аллаһның илчесе, мин күргән хәлдә яшисең дип әйткәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңа җавап итеп: "Әллә син аларга бу дөнья ә безгә ахират булуына риза түгелме? Ягъни алар бу дөньяда шушы байлык белән яшәп калып, без инде нинди тормышта яшәсәк, шуның белән яшәп, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә биргән ахират тормышына, җәннәт тормышына син риза түгелме?" дип сорагач, инде Гомар әйтте: "Әйе, риза" дип җавап бирде. Безгә дә бүгенге көндә ишетергә туры килә шундый сүзләр. Ул нишләп байлыкта, алар миллионерлар, миллиардерлар, мөселманнар. Арасында бар сүз дә юк, байлары да. Әмма ләкин күпчеләребез ни өчен урта хәлледә яшибез дип сораучылар бар, юк түгел. Безгә инде үрнәк булып тора шу хадис. Безнең өчен иң әһәмиятлесе Аллаһы Тәгаләнең ризалыгына ирешү. Аллаһның ризалыгына ирешер өчен Пәйгамбәребезнең тормыш юлын белү, Коръәнне белү, шулар белән яшәү. Шушы очракта иншааллаһ Аллаһы Тәгаләнең рәхим шәфкатенә ирешкән очракта аның вәгъдә кылган мәңгелек җәннәтенә ирешү мөмкинлеге бар. Ә бу дөньядагы булган байлык ул бер көнлек. Тормышыбыз хәзер үтә дә китә. Каберебезгә соңгы юлга озатып куйганнан соң ул байлыгыбызны талаша-талаша бүләләр. Әмма ләкин безгә инде аның бер файдасы да килми, әгәр дә хәләл көч белән табып, хәләл юлларда кулланмаган булсак, дөрес итеп кулланмаган булсак. Шуңа әйтәсе килә инде, мөселман булдың икән байырга ярамый дигән сүз түгел. Иншааллаһ, Аллаһ Тәгалә биргән икән байлыкны, аның белән дөрес юлда кулланып, закатларыңны түләп, хәерләреңне биреп, инде Аллаһ юлында мохтаҗларга ярдәм итеп, Аллаһ ризалыгы өчен яшәргә кирәк. Бүтән очракта инде бу байлыгыңнан файдага караганда зарары күбрәк булачак. Бигрәк тә кыямәт көнендә Аллаһ сакласын. Һәм Пәйгамбәрбез үзен чиктән тыш югары күтәрүдән тыйды. Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм насаралар Мәрьям улы Гайсаны чиктән тыш зурлаган, ягъни аны Аллаһның улы дип зурлаган кебек, мине зурламагыз, мин бары тик Аллаһның гади бер кулы, шуңа күрә минем турында әйткәндә Аллаһның кулы һәм илчесе генә дип әйтегез. Әмма ләкин Әфәс хәзрәт инде алдагы вагызда шулай әйтеп киткән иде. Безнең Пәйгамбәребезнең зурлавыбыз, Мәүлид айларында аны искә алып тарихларын өйрәнүебез, аны Гайса урынына күтәрү түгел. Ә инде аны Пәйгамбәр буларак зурлавыбыз, аны искә төшерүбез, кешеләргә хәбәр итүбез, аның тормыш юлын өйрәнүебез. Шуңа күрә моны бутарга кирәк түгел. Һәм Пәйгамбәребезнең балаларга карата мөнәсәбәтен дә карап китсәк, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм турында Әнәс бин Малик әйтә, Мөхәммәд пәйгамбәр балалар яннан узса, аларга сәлам бирә иде. Һәм кайсы бер риваятлар, кайсы бер хәдисләрдән чыгып беләбез, беренче булып сәлам бирә иде икән. Аларның сәлам биргәнен көтми иде. Безнең бүгенге көндә өлкән яшьтәге кардәшләребездән күргән мөмкин нинди хәлне, берәр бала кырыйннан үтеп барганда, теге сабый, теге бала сәлам бирмәсә, ачулана, йодрыклар күтәрә, ник сәлам бирмисең, ник син минем белән исәнләшмисең? Пәйгамбәрбез алай эшләгәнме? Пәйгамбәрбез үзе беренче булып сәлам бирә торган булган. Кайсы бер хәдисләрдән ишетеп беләбез, хәтта ки нәрсә, Пәйгамбәребезне берсе дә уздыра алмаган сәлам бирүдә. Пәйгамбәрбез һәр вакытта беренче булып сәлам биргән. Шуңа күрә без Пәйгамбәребезне үрнәк итеп алырга тиеш түгелмени? Кеше яшьтәме ул, олы яшьтәме, һәрберебез тырышырга тиеш, беренче булып сәлам бирергә, күркәм итеп сәлам бирергә, сәламны ишетсәк, шулай күркәм итеп сәламгә җавап кайтарырга. Ачуланышырга кирәк түгел. Пәйгамбәребез әйттек бит, Пәйгамбәребез күркәм холыкны аңлатыр өчен төгәлләп безгә килде. Шул күркәм холыкны
өйрәнергә тиешлебез, үзебез өстендә эшләргә тиешлебез. Һәрберебезгә кирәк. Күпләребезгә җитеп бетми, күбебезгә җитеп бетми әле бу. Моның турында уйланырга кирәк. Кайбер вакытта аналар мәчеткә яшь балалары белән киләләр иде. Әгәр дә Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм намаз укыганда сабый баланың елаган тавышын ишетсә, анасын авыр хәлдә калдырмас өчен намазны тизәйтә иде диде. Һәм Пәйгамбәрбез болай дип әйтә: "Дөреслектә мин намаз укырга баскач, аны озак укырга телим. Ләкин сабый баланың тавышын ишеткәч, әнисенә авырлык тудырырга куркып, аны кыскартам" дип әйтте. Шулай ук бер үрнәк шул ук имамнарга да, шул ук өйдәге әтиләргә дә дип әйтик инде, сабыйларны, аналарны авыр хәлдә калдырмас өчен безнең менә мәчетебезгә дә киләләр кайсы бер вакытта. Аларның сабыйларның елаган ишеттек икән, әле намаз вакытында гына түгел, бүтән вакытларда да. Без булдыра алганча аларга ярдәм итәргә тиеш, аларны кыен хәлдә калдырмаска тырышырга тиеш. Ник алып килдең, ник елатасың дип түгел, ник елатасың син монда балаңы дип кычкырырга түгел, ә инде булдыра алганча ярдәм күрсәтергә тиешлебез, иншааллах. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм кешеләргә карата йомшак булды. Һәм ишетеп беләбез бер хадистән, бер вакытны бер бәдәви мәчеткә килеп керде һәм шунда үзенең кеше йомышын үти башлады. Шул вакытта сахабалар ачуланып, аны тирги башладылар, әрли башладылар һәм Пәйгамбәрбез әйтте: "Туктагыз, бүлмәгез, тимәгез аңа" дип әйтте һәм инде йомышын үтәп бетергәннән соң Пәйгамбәрбез бу кешене чакырып алды һәм әйтте, аңлатты: "Мәчет ул гыйбадат кыла торган урын, Аллаһ Тәгаләне искә ала торган урын" дип йомшак итеп кенә аңлатты һәм сахабалардан берсенә әйтте: "Чиләк белән су алып кил һәм шул урынга суны сал" диде. Бер караганда нинди начар күренеш, мәчет уртасына кереп йомыш үткәү. Моның өчен нишләргә дә белмәс идек бүгенге көндә, нәрсә эшләтергә ул кешене. Ә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нишләде? Тыныч кына аны аның эшләгәнен көтеп бетереп, соңыннан чакырып, матур гына тыныч кына әйтте. Шуңа күрә шушындый йомшаклыкны, шушындый күркәм холыкны безгә булдырыр өчен әле бик күп эш исә. Пәйгамбәрбезгә карасаң, сокланып туеп булмый. Аның үзен үзе тотышы белән, күркәм холыклыгы белән. Нинди генә хәл булмасын, үзен йомшак тотты. Нинди генә хәл булмасын, үзен үзе тота белде. Кешеләргә үрнәк булды. Һәм Пәйгамбәрбез турында шундый хәбәр килә, ул сөйләшкәндә әкрен генә, ашыкмыйча гына сөйләшә иде һәм сөйләшкәндә җайлы, уңайлы, авыр булмаган сүзләрне куллана иде дип әйтәләр. Һәм инде шушы җиңел сөйләшүе, авыр сүзләр кулланмавы истә калдыру өчен җайлы иде кешеләргә диделәр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөйләшүгә калганда күп сөйләшмәгән. Әгәр дә ихтияҗ булмаса, ул эндәшмәгән, сөйләгән вакытта да ул кыска җөмлә белән тирән мәгънәне кешеләргә җиткергән. Һәм бу Пәйгамбәрбезнең бер мөгъҗизасы булган. Ягъни кыска сүзләр белән тирән мәгънәне җиткерә белүе аның башка пәйгамбәрләрдән аерылып торган бер кечкенә генә мөгъҗизасы булган. Һәм ул үзе әйтә иде: "Мин бик күп мәгънәне үз эченә җыйган кыска сөйләм рәвеше белән пәйгамбәр итеп җибәрелдем һәм миңа дошманнарның күңеленә курку хисе салыну белән ярдәм ителде. Йоклаган вакытта миңа җирнең бөтен байлыгын алып килделәр һәм кулыма куйдылар" дип әйтә иде. Һәм Пәйгамбәрбез көләргә теләгән очракта ул елмая иде. Көләргә теләгән очракта ул елмая иде. Кайсы берәүләр сыман шакы-шокы, кычкыра-кычкыра бөтен дөньяны яңгыратып көлми иде. Ә инде матур гына елмаеп куя иде. Әдәп. Бу һаман да әдәпкә өйрәтә. Инде Аллаһ Тәгалә барчабызга да Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмне үрнәк итеп алырга, аңа һәр көнне салават әйтергә ярдәм итсә иде,
һәм инде җәннәттә дә безне аның белән бергә кылса иде Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Һәм шушы бүгенгесе вәгазьне тыңлаганнан соң һәрберебез үзебезгә дәрес алып, үзем вә сез һәрберебез үзебезгә дәрес алып, инде үзебезгә бәя куеп, иншааллаһ киләчәктә төзәлергә, үзебезнең холкыбызны төзәтү өстендә эшләргә һәм уңышка ирешергә Аллаһ Тааля үзе насыйп итсә иде. Инде салават турында әйткәндә, Пәйгамбәребезнең бер хадисен китерәм дә шуның белән тәмамлыйм. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Кем дә кем иртә һәм кич миңа 10 тапкыр салават әйтсә, кыямәт көнендә ул минем шәфагатемә насыйп булыр иншааллаһ." Шуңа күрә һәр даим Пәйгамбәребезгә салават әйтик, аны искә төшерик, аның тормыш юлын өйрәник, һәр вакытта Пәйгамбәребезне үзебезгә үрнәк итеп алыйк. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد ما انفرد وقام وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين اللهم اغفر لي ولوالدي والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم واستغفروه يغفر لكم ولا ذكر الله أكبر لو كنتم تعملون وأقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر La ilahe illallah. Safların tigizliyiz, tığızlıyız. Orada boş urunlar kaldırmayız. Fatiha suresinden sonra Emin suresi sözün işten gene aytamiz, çıkarıp etmeyimiz. Cuma namazına 2 rakat farzı. Allahu Ekber. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك
ينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله